Мин бик хыялый юлбарыс. Дусларым, сезне дә үземнең хыял дөньясына алып керим әле. Диңгез уртасында бик матур зур карап йөзә. Ул дулкыннар эчендә әкрен генә чайкала. Салкынча җил исә. Мин шул карапка утырып, дөнья буйлап сәяхәт итәргә киттем. Мин ул карапның капитаны, ягъни хуҗасы. Капитан үз эшенә бик җаваплы карый. Үзенең карабына зыян китермичә йөзәргә тиеш ул. Алга, дуслар, алга! Миңа төрле балыклар очрый. Алар миңа карап елмаялар. Төрле диңгез хайваннары да очрый. Менә минем каршыма бер кысла килеп чыкты. Кысла миңа монда пиратлар да йөзә дип кисәтте. Рәхмәт кисәтүең өчен. Борчылма, миндә бит бер нәрсә дә юк. Ха-ха! Кем монда минем диңгездә йөзеп йөри, ә? Без монда абыем белән хуҗа. Кит безнең диңгездән. Әйе! Акчаларыгызны чыгарыгыз, чыгарыгыз. Дусларым, бу бит пиратларның тутыйкышлары. Пиратлар, сезгә миннән нәрсә кирәк соң? Миндә бер әйбер дә юк бит. Безгә синнән акча кирәкми. Байлыгыбыз булай да җитәрлек. Безнең уенчыкларыбыз бик күп. Тик без абый белән уйный белмибез. Юлбарыс, безне уйнарга өйрәт әле. Уйнарга мин бик яратам. Булар бит конструкторлар. Конструкторлардан төрле биналар төзергә була. Менә нинди матур йорт төзеп куйдым. Сездә конструкторлар төрле төсләрдә бик күп икән. Монда йөгереп уйнап та була. Дуслар белән кайчышлы уйнарга бик күңелле. Мин качам, ә сез эзлисез. Карусельләрдә көне буе әйләнә алам мин. Хоп! Ничек күңелле. Бияклектән курыкмасагыз, таулардан шуарга бик күңелле, дуслар. Пиратлар. Хоп! Монысы кабартылган тау. Батутта сикерәбез. Әгәр дә күңелсез булса, кунакка чакырыгыз. Кызыклы уеннар белән күтәрелер кәефегез. Бөтен малайлар да машинада йөрергә ярата. Машиналар алар бик күп төрле була.
Sizde şunday ko'p o'yinchoqlar ekan, piratlar. Men endi o'yin o'ynay orib da ketdim. Biroz tog'anda yol etib olmayli. Oh, shunday rahat. Bunisi menim eti bilan yoratib o'ynaydigan basketbol o'yini bit. Bunda to'pni korzinga kiritirga kerak. Kirdi. To'plarimiz da bek ko'p ekan. Bunisi narsa endi tag'in? Bunda to'pni stenadagi bishaklarga tidirga kerak ekan. Timadi bunisi. Tidirdim. Bunisi da timadi. Tag'in tidi. Nishik ko'ngilli ekan. Mana shulay. Hop. Ramay, sen bizni shoqqottirding. Bu o'yinchiqlar bilan nishik etib o'ynarga bilmagan edik. Sen bizni o'rgatding. Shuning uchun senga bizdan bir sondiq oltin. Nindi aybat piratlar bo'lib chiqdi bular. O'zlari tilab oltin berdilar. Do'stlarim, sizda nashar o'ylar o'ylamag'iz. Motor yoqdi xayollar bilangina xayollanig'iz. Xushig'iz do'stlarim. Esen sog' bo'ling'iz.